Сәлам, сәлам, яраткан дусларыбыз. Сез Балалы Солянка хит-парадын карыйсыз. Һәм инде тапшыруны бүген мин Байбулат. Һәм мин Наилә Славина алып барабыз. Тема бүген бик кызыклы. Менә сез әзерме? Туган көн темасы. Әйдә алайса, безнең белән бергәләшеп шушы музыкаль сәяхәтебезне башлыйк. Киттекме? Әйе. Киттек. Бүген без Зөһрә Усманова белән саубуллашып торабыз. Кызганыч. Әмма без моңсуланмыйбыз. Уңышлар телибез сиңа, Зөһрә. Ягымлы йөзеңә җылылык өстәйен куе бол төсендә гәрәбә төймәләр бабамның яшьлектә кавышу бүләге әбием төсе Бүген безнең тапшыруда яңа кеше. Премьера! Без аны бик көттек. Төкле аягың белән рәхим ит. Бергәләшеп карап китик әле. Җырчыбыз Наиля Гарипова җәйнең иң эссе, иң рәхәт вакытында дөньяга килгән. Ул да булса 18 июль көнне. Һәм бүгенге тормышым өчен әти-әниемә рәхмәтлемен ди ул. Нинди акыллы матур сүзләр, шулай бит. Лилиана үзе дә акыллы. Игътибар экраннарга.
суза жерге көзімдімді бірі уянам самый бала түсіле ғажапленіп есім кетіп қарым дүнияға менің көзі жерім яшыл мешігім есім кетіп қарым мен ала самый бала түсіле ғажапленіп есім кетіп қарым дүнияға тереземе бір қыш келіп қуған айтып бана енді қуанам мен ғашықмын сусын әне қышқан мен ғашықмын яқты дүнияға менің көзі жерім яшыл бешігім есім кетіп қарым мен ала самый бала түсі ғажапленіп есім кетіп қарым дүнияға Юлға шықсам юлы ұзын шексіз Юлдашларым әйбет нуардан Мен ғашықмын шушын кіршелерге Мен ғашықмын яқты дүнияға Менің güzel жерім яшыл мешігім Есім кетіп қарым мен ала Самый бала түсіле ғажапленіп Есім кетіп қарым дүнияға Менің güzel жерім яшыл мешігім Есім кетіп қарым мен ала Самый бала түсіле ғажапленіп Есім кетіп қарым дүнияға Самый бала түсіле ғажапленіп Есім кетіп қарым дүнияға Есім кетіп қарым дүнияға Есім кетіп қарым дүнияға Тағын бір аяқлы октябрь ул Әмилә Закирова. 22 октябрь көне Амиләне котларга онытмагыз дуслар. Әлегә аның матур клибын бергәләшеп карап китик. Сен туғаншы йылдызларға қарап сықланайдым. Яқты йылдыз көктәгінен тиіп ойланайдым. Алсу езілі тәмлі сөзілі сен екенсің ұл қызым. Атмық бірге сенің бежерде менің яқты йылдызым. Мен шаярсам, шаярушым, мұңсулансам, қайғырушым, қайда барсам, қайда ерсем, дұға оқаттырушым, дәуәнейім, изгіліклер таратар, дәуәнейім, мен сені бек яратам. Құдай берген гүләгі
Aslı yüzlü temli sözlü Sen ekensin ol kızım Atlık birge senin bir yerde Minimi yaktı yıldızım Atlık birge senin bir yerde Minimi yaktı yıldızım Җырчыбыз Камил 8 октябрь көнне туган. Ариана 30 мартта аваз салган. Аңладыгызмы киләсе җырның кем тарафыннан башкарылуын? Аңлаганнардыр инде Наилә. Камрия дуэты әлбәттә бергәләшеп карап китик. Безнең киләсе җырчыбыз ул Мин! Наилә, сөйләле, синең кашан туган көнең? Минем туган көнем 12 апрель, космонавтика көнендә. Менә бит, космонавтик көнә. Син шуңа күрә һәрвакыт өскә, һәрвакыт югарыга үрмәлисең инде. Афәрин, хәзер инде синең иҗатыңны тыңлап китәбезме? Клибыңны күрсәтәсеңме безгә? Әйе. Әйдә, алайса карыйк. Ишетмине һәр чаклы исеңә дә. Бәхетле булу син нашу
Ялтырау. Хафаланма, гомер бик кыска. Син барышыңны онытма. Бәхет синнән башлана. Бәхетле булу сиңа шундый килешә, шундый килешә сиңа ыша әле. Гаем бар, ямын бар, сиңа өләшә. Ашык булса күңелең Пәрәләре. Бәхетле булу сиңа шундый килешә, шундый килешә сиңа. гаем бар, ямын бар, сиңа өләшә. Мәлика Юнусова, бик беләсегез килсә, көз көне туган. Күңелсез, яңгырлы октябрьдә туган кеше ул. Октябрь күңелсез булса да, шулай бит Мәликәнең туган көне бик күңелле. Ул аны һәр ел сайын кызыклы итеп үткәрә икән. Әфәрин, Мәликә. Хәзер җырыңны тыңлар вакыт килеп җитте. Сіз біздің социаль шилтерлерімізге язылдыңыз мәлі? Язылмасағыз, языласы. Біз сізні ВКонтакте һәм Телеграмымызда күтіп қалабыз. Матур дөнья, сихри дөнья.
җирдә чәчәк. Матур бит, матур дөньялар. Дөнья матур, сез булганга. Дөнья матур, без булганга. Дөнья матур, сезнең белән. Дөнья матур, безнең белән. Гадилектән, матурлыкта, туганлыкта безнең көч. Сез дөньяны бизәүчеләр. Без дөньяны бизәүчеләр. Дөнья матур, сез булганга. Дөнья матур, без булганга. Дөнья матур, сезнең белән. Дөнья матур, безнең белән. Күптән бәхет, син эзләмә. Читләрне син күзләмә. Янда булган матурлыкны сакландыру җибәрмә. Дөнья матур, сез булганга. Дөнья матур, без булганга. Дөнья матур, сезнең белән. Дөнья матур, безнең белән. Дөнья матур, сезнең белән. Дөнья матур, безнең белән. Дөнья матур, сезнең белән. Дөнья матур, сезнең белән. Әкиләсе җырчы Әминә Сабирова. Әминәнең җыры шундый ошый миңа. Бейсе килә башлый. Хәзер алайса Наилә сикереп бии башлый. Сез дә безгә кушылыгыз. Ә экраннарда кем? Әминә Сабирова. Жылы көннәрдә, ямьле урман буенда, җырлык дусларым бергә, без балачак турында, Шырлыман да биемен мин, шырлыман да биемен, без бәхетле балалар, дип һич сөйгенеп туймыйм мин. Шырлыман да биемен мин, шырлыман да биемен, без бәхетле балалар, дип һич сөйгенеп туймыйм мин. Әйдә дустым, гармуныңсыз бит безнең көйләргә, өсөздереп бит дип, кулсын сагынып сөйләргә, Шырлыман да биемен мин, шырлыман да биемен, без бәхетле балалар, дип һич сөйгенеп туймыйм мин. Шырлыман да биемен мин, шырлыман да биемен, без бәхетле балалар, дип һич сөйгенеп туймыйм мин.
кояш нурлары яңгырасын һәр тарафта безнең балачак җыры, безнең балачак җыры. Җырлыймын да биемен мин, җырлыймын да биемен. Без бәхетле балалар дип һич сөенеп туймыйм мин. Җырлыймын да биемен мин, җырлыймын да биемен. Без бәхетле балалар дип һич сөенеп туймыйм мин. Җырлыймын да биемен мин, җырлыймын да биемен. Без бәхетле балалар дип һич сөенеп туймыйм мин. Җырлыймын да биемен мин, җырлыймын да биемен. Без бәхетле балалар дип һич сөенеп туймыйм мин, һич сөенеп туймыйм мин. Киләсе юлдашыбызның туган көне 6 март. Һәм бу Раяна Газизова. Менә кызыклы вакыт әйме. Раяна 6 март көне бөтен бүләкләрне җыя да, бер көннән тагын 8 март тагын шушы бүләкләрне ала. Әле тагын чәчәк бәйләме дә алсам. Әкият. Раяна бит ул үзе әкият, әйбәт мәгънәдә. Игътибар Раяна Газизовага. Туган көңелен белән сине котлыйм. Мәхәтләр күзләреңә карап тумыйм. Шатлыктан көзе алмый күз яшьләрең. Бүген синең туган көнең белән сине бабай. Һәр көнең якты булсын бүгендәй. Синең кебек бабайлар бик сирәк. Безгә син бик кирәк. Елларым буса диеп мансуламна, кәефемә төшереп син утырма. Бүген күңел ачарга иң яхшы көн. Бүген синең туган көнең белән сине бабай. Һәр көнең якты булсын бүгендәй. Синең кебек бабайлар бик сирәк. Безгә син бик кирәк. Бабай, бәхетле бул, сәламәт бул, озак яша. Без сине бик нык яратабыз. Туган көнең белән сине бабай. Һәр көнең якты булсын бүгендәй. Синең кебек бабайлар бик сирәк. Безгә син бик кирәк. Туган көнең белән сине бабай. Һәр көнең якты булсын бүгендәй. Синең кебек бабайлар бик сирәк. Безгә син бик кирәк. Күпме матур җыр. Әйдәгез әле искә төшереп китик. Игътибар белән тыңлагыз һәм карагыз. Киттек. Көнне шулай бу нинди гадәт. Тәмле якынларны бүлеп уята сәгать. Көнне шулай бу нинди гадәт. Тәмле якынларны бүлеп уята сәгать. Мине гүзәл җырым, яшел мишегем. Исемне дип карыйм мин аңа. Сабый бала
дәби мин. Без бәхетле балалар дип һич сөйенеп туймый мин. Туган көнең белән сине, бабай, һәр көнең якты булсын бүгендәй. Синең кебек бабайлар бик сирәк, безгә син бик кирәк. Так, Наилә, киләсе җырчыны беләсеңме? Әйе, беләм. Менә мин белмим шул, шуңа күрә дә син игълан ит әле аны. Экранда Айсель. Хо, бергәләшеп каршы алыйк. Безнең саубулашу вакыты җитте, дуслар. Ләкин саубуллашасы килми, яме, алдан ук әйтеп куябыз. Килмим, ләкин нишләтәсең? Һәр нәрсәнең үз вакыты, кем әйтмешли. Сау булыгыз, яраткан тамашачыларыбыз. Исәнемин торыгыз. Пока-пока.